أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi terbiyesi olan Allah Subhanahu ve Hak Teala'ya etkin barcha sanalarimiz, barcha maqtovlarimiz, barcha şükranları bo'lsa edi. Şimdi elhamdülillah aziz kardeşlerim, biz sizden bilan shunday bir aytirga kerak tarixiy voqea oldida. Chunki biz sizning bilan munda endi mashid ko'rinsin deb 30 yil xayollandik. Mana bu yil 30 yil yer olinganlar. Bu xayol әкрен turmushga oshib keladi. Alhamdulillah shulay deb mashidimizni ko'ramiz. Oldimizda bosib tura. Hozir tugul, но, inshaalloh ansida hozir bo'lar. Mana shuni bugun bir itobi Allohga topshirib, mana ikki gumbaz qaytdi shulay deb. Алар безнең күп әле, тагын өч гөмбәз бар, алары зуррак. Иншаллаһ аларны ayıklıyoruz. Аннан башка ул тагын дүрт манара бар, анда да ayıklıyoruz. Әмма менә бүген шушы ике бәләкәй инде гөмбәзгә аларны урнаштырабыз сезнең белән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Сама история мечети, вот, как Хазрат сказал, у нас начинается уже 30 лет назад, в 92 году был заложен первый камень. И с этого времени, конечно, разные периоды строительства мечети были, конечно, и периоды, когда строительство не велось, были периоды, когда были попытки возобновить строительство, но Наиль Гамбарович Магдеев, мэр города, принял решение, что главная, самая нужная мечеть в городе должна быть достроена. И вот своим примером он показал, как эту работу начать, своим примером показал всем, что к этой истории нельзя быть равнодушными. Благодаря этому очень много людей присоединилось к решению этого вопроса. Бүген чын мәгънәсендә безнең өчен дә бәйрәм көн, тантана, күңелгә истә калырдай барыбыз өчен, шәһәр халкы өчен, мөселманнар өчен, халкыбыз өчен, шәһәр өчен, Татарстан халкы өчен, безнең башка төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен дә бик тә шушындый кирәкле шатлыклы вакыйга дип саныйм. Чөнки менә ничә ел, 30 ел дип әйттек, 30 ел хыялланган, шушы бик күп еллар нигезеннән дә артык чыга алмыйча яшәткәндә буксалар итеп һаман да нигездән генә корылмыйча ятканнан соң кинәт кенә менә шушындый сумма күргән ягъни театраль шушындый башка кешеләребез, хәзрәтне шәһәрдәшләребез катнашкан катнашу аркасында бүген җирдән калкып, матур итеп шушындый бина барлыкка килә. إله آمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. Ya Rabbimiz Allah, senin keng rahmetin bilan ushbu izgi Şaban aylarında, Ya Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Teala ushbu bayramga jiyilishdik, ushbu tantanaga jiyilishdik, Ya Rabbimiz Allah. Keng rahmetin bilan ushbu xayrli ishda qatnashuvchi barcha qarindoshlarimizga da ikki dunyo baxti nasiblardan qilsang edi. Ham qiyomat kunlarida ushbu Ya Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Teala ajr savoblarga shodlanib, mana bugun mana shunday jiyilishgan kabi Firdavs jannatlarida da birga bo'lirga nasiblardan ilasang edi. Ya Rabbimiz Allah Hak Subhanahu ve Teala ushbu masjidimizning tuzilishina ilishini kiritgan Ya Rabbimiz Allah, jitaklab turgan Ya Rabbimiz Allah Hak Subhanahu va Taolo jetakchilarimizga, din jetakchilarimizga, barcha barcha qarindoshlarimizga Ya Rabbimiz Allah, o'zing ularning ismlarini bilasan Ya Rabbimiz Allah, ulardan rizo bo'lib, ularga o'zlarining rahmatingni indirib, Ya Rabbimiz Allah, ularni bu dunyoda da, oxiratda da baxtli etsang edi. Robbana robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabin nar bi rahmatika arhamar rohimin. Allohu akbar.